Дусларым, мин Балык Бистәсе районы Түбәныргал авылында Флора, Сафина һәм Ислами апаларның гаиләсендә. Менә Флора апа тезләрендә йөри. Карагыз әле, менә тезләрендә йөри. Ислами апа, Флора апа тезләрендә ничә ел йөри инде? Флора апа тумыштан. Әйе. Тумыштан йөри. Тумыштан? Әйе. Аңа ничә яшь? 79 яшенә чыга. 79 яшенә менә шулай тезләрендә йөри һәм менә шулай эшләп йөриме? Шулай итеп эшләп йөри. Шулай итеп эшләп йөри. Нәрсәләр эшли? Сезнең бит терлек туарда бар, сыерларны сез карыйсыз инде, шулаймы? Әйе, сыерларны мен карыйм, тавыкларны, тавыкларның өстендә. Тавыкларның өстендә. Идәнне юа. Идәнне юа. Ашарга пешерә. Ашарга пешерә. Мен чыгып киткәндә ишек бикле түгел, алхамдулилlah. Әйе, гөлләргә су сибәсә дә, гөлләргә тагын су сибегез әле. Әйе, ишетү дә бик үк әйбәт түгел ахыры, шулай бит? Ишетми, 2 ел ишетми башлады. 2 ел ишетми башладымы? 2 ел ишетми башлады. Нәрсәдән ишетми башлады икән? Менә булай шулай тезләрендә йөрүе тумыштан бит инде. Нәрсәдән башланды? Авырумы тумыштан шулай? Ул идән астына ягылып төшкәндә, менә шуннан булган инде ул. Идән астына ягылып төшкән кичкенә чагында инде. Сабый Сабый чагында. Ничә яшь дидек инде? 79. 79 яшь. Икәү яшисез менә шу йортта ничә ел инде? Бу йортта 21 ел яшибез. 21 ел. Улыгыз үлгәнгә ничә ел булды? 5нче елда. 5нче ел. Тешләрегезгә керәме? Юк, шул янашым. Димәк, тыныч ята инде Алла теләсә. Сезгә уңышлар телибез. Матур иттереп яшәргә, халкыбызга үрнәк булып, менә шу Флора апа кебек зарланмыйча яшәргә насыйп булсын. Барыбызга да ярыймы? Әлхәмдулиллаһ шөкер. Бүгенге көнне бер-беребезгә кырында караганбыз юк. Юкмы? Матур иттереп яшисезме? Матур итеп яшибез. Кеше бит менә туганнары белән талашып яши. Сез менә туганнарыгыз белән талашмыйча яшәр өчен нәрсә кирәк? Сабырлыкмы? Сабырлык кирәк. Сабырлыкмы? Сабырлык кирәк. Мин аның бер сүзеннән чак мин кырын караганым юк аның сүзеннән. Юкмы? Ашу килгән вакытта үткәреп җибәрә белергә кирәкме? Үткәреп җибәрергә кирәк, сабыр итәргә кирәк. Бергә шулай гына ятар яшисең. Уңышлар телибез, ярыймы? Очрашырга язсын. Исән сау булыгыз. Ярар, рәхмәт. Шулай итеп алалар моңа.